Мин яңы йырдар ядам, әйтәйек, үткән елда 25 яңы йыр ядган инем. Әлегрәк тә без Языкова минең туып үскән авылда яшәй шагыйрь, бик яхшы шагыйрь Флюр Абдракипов. Уның менән без 13 йыр язган инек һәм ул йырдар киләсәктә үз сиратын көтәләр инде. Без уларны сыгарасакбыз. Туган урыныбыз хакында безнең Благова районында Балкан таулары бар. Шул хакта йырдар бар. Безнең Кармасан буенда тирәктәр хакында, мөхәббәт хакында. Хәзер һезнең өчен Әсәй исемле йыр. Әсәй бердән бер әсәй бит, уға телефон бүләк итте. Кәрәк сақта шунда йыйып алам, элек ағынып йөрөй ине. Әсәй, әсәй, ал телефоныңды, йөрәгеңдән килгән акыллы һүз белән тынысландыр әсәй йәнемде. В моих мыслях мама всегда рядом, отогреет сердце ото льда. Моя мама исцеляет взглядом, боль души стихает навсегда. Мама, ты придешь ко мне, я знаю, когда станет вдруг невмоготу, и в твоих глазах я, мама, прочитаю нежность и простую доброту. Әсәй, әсәй, ал телефоныңды, белергә ине кәңәшеңде. Йөрәгеңдән килгән